Benim Düsen ауылым Бишбүләк районы, Башкортстан, Татарстан һәм Оромбур шигендә, Казаннан анда 500 чакрым, Уфадан 300 чакрым, Оромбурдан 250 чакрымдагы ничек инде ул мин барып кергәнмен Башкорт университетына, Башкорт дәүләт университетына. Ничек инде мин аның редакциягә эшләгәнмен, татар гәзитендә эшләгәнмен. Ничек итеп Казанга килгәнмен. Ничек итеп Идел журналының баш мөхәррире булып киткәнмен. Иң беренче монда килеп, Казанга килеп, чуашлар күпләп яши торган районнан аяк терәп, журнал басып кеше арасына йөрергә кирәк бит аны. Һәм чыгарырга кирәк. Шунда бу парадокс, бу мин турында сүз бармый, бу авыл кешесе. Бу гаҗәп, бу парадоксны мин аңлата алмыйм. Ни өчен минем Дүсән авылымда СССРның гарәп илләрендәге беренче илчесе Карим Хакимов илче дипломат булган, ул үскән. Ә бит ул 14-15 яшендә ялан аяк чыгып киткән Оромбурга. Һәм 4-5 елдан, 7-8 елдан Оромбурның революция вакытында мәгариф министры булып киткән шул заманда. Һәм гражданнар сугышы вакытында Түркистан дигән ул вакытта төзелгән дәүләтнең партия үзәк комитетының секретаре, Түркистанның Россиянең Бухар әмирлегендәге илчесе, аннан соң Ирандагы консулы, аннан соң Сауд Арабистандагы булып киткән. Ничек ул? Һәм нишләптер шушындый кешене атканнар бит 37-38 елда. Менә инде каршылыклы әйбер. Димәк, ул бит Лениннар, Сталиннар белән эшләп биргән һәм Мәскәүдәге җитәкчеләрнең политикасын яклаган. Ул хәтта Татар Башкорт Республикасына, Башкортстан Республикасы төзегәнгә дә бик карамыйча үзәк обоймага кергән. Ничек ул Дүсәннән? Мин моны белмим. Димәк, кем каянда туса да, кайда укыса да белергә тиеш. Аның өчен юллар ачык. Ярый, менә мин Совет режимы вакытында, Совет чорында шул кадәр начар дип әйтегәндә, мин керер идемме башка чорда, көтүче булып кына эшләсәм, ул керер идем мин университетка, килер идем мин Казанга. Ул бит шундый әйбер. Шундый әйбер. Ләкин менә минем Дүсән авылында тагы бар. Бер ханым бар. Аны безнең авылдашлар да барсы да белми. Мәскәүдәге тарих институтында профессор булган бу. Ул безнең гаилә, безнең авылның чыккан кешенең кызы. Шуннан соң баш мөхәррир Римат Кашапов, Тулпар журналының да баш мөхәррире. Идел журналының баш мөхәррире, мин Идел журналының баш мөхәррире беренче. Бер Дүсәннән бу. Һәм әле ул Диләфрүз дигән газет чыгарган Галия исемле хатын кыз. Аның әле әнисе башкорт, әтисе татар. Диләфрүз дигән популяр атналык газет чыгарып ниткән, шуны чыгарган. Шуннан әле безнең район башлыгы булып эшләгән, 20 ел эшләгән Наил Гатауллин безнең Дүсәннән. Саны китсәң, һәм әле Мәскәүнең төзелеш институтында кафедра мөдире булып эшләгән Халик бабай Хакимов, менә шул Карим Хакимовның абзый энекәше булган бу. 140 иллек авыл кирәк бит. 140 иллек авыл ул шәһәрдәге бер 5 подъездлы бер йорт дигән сүз. Сез уйлап карагыз, менә шу бер йортка барыгыз да табыгыз шунда шушындый илчене, дипломатны, берничә редакторны, берничә Мәскәү профессорын табыгыз шушында, буламы ул алай. Гаҗәп, ләкин шулай. Мин инде уйлыйм, авылдагы кеше чыныга дип, табигатьне карый дип, һәм ул үзенең балачагыннан милли тәрбия ала. Милли тәрбия нәрсә ул? Ул тырышлык. Үзенең телендә өйрәнә дә һәм башка телләрендә өйрәнә. Һәм кызыксынучанлык. Шуша әйбер булса, теге менә мин әйтәм дә, менә Мәскәүгә укырга җибәрделәр бит мине. Мин университеттан кайткачтан район газетында эшләгәндә мине алып көчләп җибәрделәр. Минем кебек анкета югары белемле, ул вакытта партиягә кандидат итеп алганнар иде район газетында зам булгачтан. Шундый партбилеты булган кеше һәм 25 яшьтән яшь булырга тиеш һәм сәяси үсеш перспективасы бар дигән мандат комиссия булган. Җибәрәләр, бер урын бирелгән Башкортстанга. Шунда үтмиләр икән. Зур кешеләрнең балалары, энекәшләре үтмиләр. Шунда минем үткәнмен дә, мин әйтәләр, барасың дип сугып җибәрделәр. Безгә бит урынны буш калдыра алмыйбыз дип. Мәскәүгә барсам, минем белән укыган кешеләр анда кайсы Петербург университетын бетергән.
Кайсы өлкә гәзитенең бүлек мөдире, минең кебек район гәзитендә генә эшләгән түгел. Ләкин икенче курска мин инде башкалар белән тигезләштем, хәтта узып та киттем. Чөнки һәр хәлдә социологлар мактанып әйтим әле. Минем өчен бу парадокс. Социологлар шундый статистика үткәргән, бер 20 ләп сорау, кемнең кул астында эшләргә теләр идең? Кемнең син үз кул астында эшләтер идең? Кем белән балыкка барыр идең? Кем белән нәрсә турында сөйләшердең дип шул универсаль иплерәк кешеләрне бик масайганда түгел, нормальный гына, гади гына кешеләрне, тырышрак кешеләрне тутыртканнар. Шунда иң югары бал булып чыккач, минем өчен тормыш иң югары бал минеке булып чыккан. Чөнки бик күп кешеләр минем кул астында эшләргә яки мине эшкә алып, минем белән команда итәргә теләгәннәр. Һәм димәк бу авылдан килгән татар кешесе. Безнең бит һәр республикадан, Литвадан, Белоруссиядан, Латвиядан, Украинадан, Грузиядан, Армәнстаннан берәр кеше килгән без. Һәм төбәктән. Шулар арасында мин әлбәттә Татарстанда, Башкортстанда, Россиядә да шушының бер вәкиле булдым. Ягъни менә бу парадокс шуннан тора инде. Менә кеше бу каршылык түгел. Кеше нормаль булса, тыйнак булса, тырышып эшләсә, кызыксынса, кешегә яхшы мөнәсәбәте булса, аны күрәләр. Ләкин син парадокс әйтәсең, аны карьера ясамадым. Әле мин түрә булырга теләмәдем бер вакытта да. Нишләптер шулай килеп чыкты инде ул. Мин киресенчә андый ыгы-зыгы мал бүлешкән, акча кайырган яки тәхет кайырган эштә катнашасым килмәде. Ни өчендер? Менә минем холкым шулай булган, минем язмыш шулай булгандыр. Мин иҗтимагый эштә һәм шушы журналистикада сыйфат ягыннан күтәрелергә тырышканмындыр инде күрәсең, хәзер әйләнеп карагач шуны күрәм. Ләкин минем бер генә максатым бар иде. Менә минем күз алдымда тора минем үземнең туган ягым, Татарстан, татар халкы кем курып булып калмасын иде менә минем халкым. Безнекеләр әрәм булып ятмасыннар һәм безнең егетләребез, кызларыбыз, балаларыбыз күтәрелсен иде. Һәм безне белсеннәр иде дигәннән бернинди шуннан гайры максат булмады. Мин бер вакытта да ниндидер юбилейларга, ниндидер грамоталар, ниндидер бүләкләү кагазлары тутыртмадым. Мин заслуженный работник культуры Республики Татарстан дигән сүзем бар. Беренче дә кирәкми, бернинди орден, медаль да бирүче дә, кыстаучы да булмагандыр. Үземдә сорамадым да, тутырмадым да кирәк булган вакытта да. Ягъни минем өчен иң зур бүләк, әгәр дә Казан булса, Татарстан булса, татар булса, башка милләтләр белән яхшы яшәсә, һәм креден әйтәм бит инде бу сорамасаң да, татар яшәгән төбәкләрдәге башка милләтләр белән әйбәт кенә яшәсә, ул татарның тарихы үзен үзе күрсәтәчәк һәм танытачак һәм безнең балаларыбыз да бер дә оялып яшәмәс. Менә мин татар булганыма ояладым дип.